Biz сугыш афатын күрмәгән, кадерләребезне утка озатмаган, эш пишмаклы хатлар алмаган, күңелебездә хатирәләрдән кан сарыкмаган. Тик без хәтерләр. Әтнә районы Шәкәнәш авылында 80 яшьлек ак әби яши. Ул да сугышта катнашмаган. Тик күп еллар сер булып калган хатирәләр шаһиты булып үзгәләнгән. Менә мин бу телевизор каршымнан китмим инде. Телевизор нәрсә сөйли? Әтиләр нәтмиләрне, истабарлар әтиләрне тапмаганма. Алар хәбәрсез югалганнар исемлегендә. Әни дә, әби дә инде сусланды дип алдызлар инде алар. Шунлар сусланды дип алганга күрә, мин дә шул җөрәгемә сеңгән инде шул сусланды. Хатирәләр бит авыр йөк сыман. Тыңлаганда да иңне баса диләр. Хак сүз. Нәрсәләр беләсез барсын да сөйләгез. Әтиләр бары шул суслангырда гына булган. Моннан киткәч шунда гына булган алар. Суслангырдан шунда Кайсын иләдә алып киткәннәр инде аларны, кайсы шәһәрләрдә аларын белмибез инде. Шуннан инде бу хатлар шуннан язылган. Бу әтекиемнең хатлары, бу хатлар шуннан килгән хатлар Суслангырдан. Надия әби Сабирҗанова озак итеп сөйләде. Башта югалган әтисе, аннан килен булып төшкәч кайнанасы әбисе күргәннәрен. Анда бер сүз, Суслонгер афәте. Әтиләрен җаткандыйларын күрсәм, Аллаһ Тәгалә мине күрсәт шуны дип сорадым инде. Менә Аллаһ Тәгалә шуңа күрә бирдем дә миңа. Малаемны шунда хезмәт итәргә җибәреп күрсәтте бит. Әйе, Надия әби гомере буе ишетеп яшәгән Суслонгер җирләренә барып, әрвахларга дугаларын җиткереп кайта. Motor yazlar gitti, sandıqaşlar qaytdı, seyirçoklar kildi sayraşır, kişilərinin ətiləri qaytdı, nik qaytmadım benim ətkəyim. Менә алар безне юлга кузгаткан хатлар. Безне генә түгел билгеле, инде күптән, хәтта тарихка күп өстәмәләр керткән хатлар. Дәһшәтле бөек ватан сугышы еллары. Монда сугыш булмаган, шартлаулар да ишетелмәгән, әмма безнең кадерлеләребез башларын салган. Без Марый иленең Суслонгер бистәсендә. Бу җирлек безнең якларда бик яман ат чыккан дип әйтик. Ише дигән вакытта монда безнең сугышка әзерләнгән солдатларыбызны ач тотып, авыллардан даваламыйнча Инде салкын урыннарда тотып, алар авырып үлгәннәр бик күпләр. Бик күпләр авырганнар. Минем әтиемнән монда. Нәрсә ул Суслонгер? Бөек ватан сугышы башлангач, 1941 елның июлендә тылдан еракта, хәзерге Марий Республикасындагы Суслонгердан 10 чакрым урман эчендә урнашкан лагерь. Сугышка киткән булсалар, шушыннан тау сәламәт булып, алар никадәр бодырлыклар эшләгән булырлар иде. Алар менә шунда Сурхада бикралмыйча мәрхүм булалар. Менә бу никадәрле бер аяныч, шундый безнең өчен бер тарихта бер безнең караңгы бер битебез дип әйтик инде. Biz 2015 елның апрелендә беренче мәртәбә килдек. Монда безгә сөйләүләре буенча ике төрле группа була. Безнең әнинең туган тиешлесен Хаким бабайны монда җибәрәләр. Аңа килгәч шинель кидертәләр монда. Шуннан мин мондан кайткачтан, Аласада ул вакытта бер бабай исән сауы. Сразу кайтканда аның янына бардым. Ул әйтә, анда килгәч тә шинель биргән кешеләр бик бәхетле иделәр. Аларны сразу сугышка җибәрделәр әзерләп. Безне пленниклар шикелле тоттылар. Андагы хикмәтне сөйләп бетерлек түгел дип сөйләде ул бабай. Мин мәкалә яздым. Суслангер бәгәрдә ул дип яздым мин аннан соң. Аны республиканың күп газетлары басты. Шуннан мин белгәннәремне яздым. Мин ул дәрәҗәдә кайтаваз булыр дип уйламаган идем. Ул газета басылып чыккач, Әйтнәтан район җирлегендә генә танала. Безгә берәм кешеләр килә башлады. Суслонгер 1943 елның ноябренә кадәр эшләгән дип әйтелә. Тик бу каршылыклы. Шаһитлар бар. Тылдан еракта хәзерге Суслонгердан 10 километр урман эчендә урнашкан бу лагерьнең вазифасы рус телле булмаган халыкны, татарлар, башкорт, чуашларны рус теленә өйрәтү һәм курсантлардан сугышка пулеметчиклар, артиллеристлар, танкка каршы ата торган мылтыклылар взводы командирлары әзерләү була. Бу өйрәнүләрне 10 меңнәрчә солдат үтә.
Хәзер без Суслонгер бистәсеннән нәкъ менә 8 чакрым ераклыкта нәкъ менә шушы хәрбиләрне әзерләгән лагерь җирендә басып торабыз. Менә бу поезд юлы, ул Суслонгердан шушы лагерьны тоташтыручы юл. Бу бик тар гына поезд юлы. Элек аннан Кукушка дип аталган поезд йөри торган булган. Ни өчен Кукушка? Чөнки ул күккә тавышын чыгара торган булган. Әлеге юл көмеш күлгә кадәр бара. Россия Федерациясы оборона министрлыгының үзәк архивы күрсәткечләре буенча, сугыш елларында бу станциядә 31-нче, 46-нчы запас һәм 47-нче өйрәнү укчы дивизияләре, тагын 102-105-нче гаубица артиллерия бригадалары урнаша. Мы находимся на территории военного лесхоза, на территории озера Серебряного, где с 41 по 46 год был учебный лагерь. Не лагерь военнопленных, как говорят, а учебный лагерь, где готовили, то есть на фронт. Но условия были очень тяжелые, это мы знаем из писем, а на этом месте был военный полигон. И здесь оставались где-то штук 15 разрушенных землянок. Ну и вот командование приняло решение здесь организовать учебный лагерь. И в сентябре забросили сюда новобранцев. Но так как осень 41-го была очень холодная, территория не была подготовлена, то начался, конечно, и тиф, и лихорадка. Были очень многие, говорят, из узбеков, из Узбекистана. А они приехали в халатах. Так что условия были тяжелые. Территория около 8 квадратных километров. Через этот лагерь прошли известные люди, которых мы только знаем, вот как известный кинорежиссер Станислав Ростоцкий. Он был здесь в октябре 1942 году, вначале был здесь, а потом был в Сурке. Жизнь в этих лагерях была ужасающей. Я вот когда вспоминаю войну, так мне, несмотря на все остальное, фронт кажется просто не домом отдыха, естественно, но замечательным местом. А эти места мне кажутся ужасными. В землянке, в которой должно было жить 100 человек, жило 300. Стекол, конечно, в землянках не было, мороз был до 20 градусов. Значит, количество вшей я не могу перечислить. Есть не давали вообще ничего. Ә бит бу лагерда солдатлардан кала эшкә килгәннәр дә булган. Ни кызганыч, алар турында мәгълүматлар әз. Бик күп еллар сер булып сакланган тавышсыз гына, вакытсыз сүнгән язмышлар. Но мы смотрим по документам, что все-таки в этом лагере был еще маленький такой, как НКВДшный, то есть готовили в тыл врага диверсантов. А сейчас вот есть книжка Валентина Зобова «Сквозь ад», что здесь был еще и потом фильтрационный лагерь. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, рәхмәт сезгә битараф булмаганыгыз өчен. Мари илендәге Суслонгер темасы экранга чыгуга безгә бик күп шалтыратулар, хатлар килә башлады. Менә бүген без Шабаевлар гаиләсендә. Роза апа, менә ничек сез безгә мөрәҗәгать итәргә, шалтыратырга булдыгыз? Менә август аенда ук Мәдәни җомгада Суслонгер турында мәкалә чыкты. Һәрхәлдә күзәрсез булмады, чөнки минем ирем Марс Шабаевның әтисе Садри Шабаев нәкъ Суслонгерда бик интеккән кешеләрнең берсе. Менә аның фотосы, шунда төшкән фото, 41-нче елны алалар. Бәхтенә каршы, ничектер аны 41-нче елда үлгәнче армияга чыгарып җибәрәләр аларны. Шуннан соң исән килеш Мәскәү астында сугыша һәм Ржев шәһәре тирәсендә үлеп тә кала. Ondan соң шушы Суслонгер турында газетлардан арыган гына вакытым иде. 22-сендә сезнең татарлар тапшыруын карадым. Ул татарлар тапшыруын карасам, каралы урман, Мари урманнары, Суслонгер тагын ныклап торып карарга тотындым. Шуннан мин уйладым, тукталып әйтәм, документларны карыйм, нәрсә бар икән, киңәшмәле, кем белә киңәшергә. Менә шуннан мин сезгә шалтыратырга булдым. Рәхмәт килүегезгә. Чөнки бу кешеләр турында хәзер балалары барысы да 4 бала үлделәр.
Мин калдым. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, мәгълүмат өчен, бүген без Шабаевлар гаиләсендә. Шабаевлар гаиләсе ул Роза апа минем янымда. Ул безнең атаклы язучыбыз, тәрҗемәче Габдулла Тукай исемендәге премия лауреаты Марс Шабаевның хатыны. Инде менә темага килсәк, нәкъ менә Суслонгер темасы бүген. Нәкъ менә Суслонгерда аның әтисе булган. Бу безнең өчен ачыш. Ул әтисенең интеккәннәрен белә. Менә монда Гомер уты дигән поэмасы бар аның. Шушы Гомер уты дигән поэмасында язган бер әйбере бар. Шул үзекне укысым килә иде. Менә хәтеремдә ел томаны аша әткәй калка кояш төсендә. Шул кояшка кереп эриде ул 41-нең салкын көзендә. Мин эндәшәм аңа бүген геннән, 50-дә дә кисә ятимлек. Роза апа, әле бит сезнең үзегезнең әтиегездә менә Суслонгер белән бәйле дип әйттегез. Без Казанда әтиенең менә фотосын абыйсы белән төшкән яшь чагы 2 яшьлеге бар. Һәм менә монысы инде сугышка киткән вакыттагысы. Әтине алдылар, сугышка 3 бала белән без киттек. Аны озаттык. Шундан әни хәбәр ишетеп кайта. Суслонгерга киткәннәр, аның аты чыккан иде инде ул заманда. Халык белә иде. Нишләргә дип шулай килешкәндә бер вакытта әни ут тоткан шикелле кайтып килде. Казан аркылы сугышка озаталар икән балалар дип. Ашлар пешереп, ат хатыннары инде балаларын ияртеп, Вахитов станциясына төштек. Без шул тирәдә генә яши идек. Татар зираты янында ул. Шундан соң хәзер эшелон килә, поезд килә, кычкыртып инде. Халык бөтенесе ябышты иде. Кычкыралар. Без кычкырабыз, әти дип, әти кычкыра Харис дип. Менә шундан соң төштеләр. Ашатып, ишетеп, әни җибәрде, киттеләр. Без әтине кочакладык, кайсы аягында, кайсы кулында, кайсы буйдыннан. Шулай итеп безгә әти янда озак булмады. Менә әйттегез бит үзегезнең тапшыруда да баруга кемгәдер шинель кигерткәннәр, кемнедер уже кертеп жапканнар. Ничә кешегә бер табактан ашарга шулпа биргәннәр, ачтырганнар. Ходай күрсәтмәсен. Минем юбилеема мине җибәрделәр Мари урманнарында урнашкан ял йортына. Урман, урман, урман. Аның куелыклары, аның караңгылыклары, аның үскән агачларның эченә күз белән карап җитеп булмый. Шундый урманнар. Менә шунда индискә төште. Иң беренче үземнең әти турында ничек алып чыгып киткәннәр, ничек шунда үлмәгән дип инде күңелдә бит инде ул. Шундан соң Марсның әтисенең менә шушы карточкасы күз алдымда булды инде. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, хатларыгыз, шалтыратуларыгыз өчен. Алар безне кабат юлга өнди. Бүген дә темабыз Суслонгер. Инде белгәнегезчә, Бөек Ватан сугышы елларында нәкъ менә Марый иленең Суслонгер бистәсендә хәрби хезмәткә әзерлек өчен, телне өйрәтер өчен солдатларны җыйганнар. Әмма ул халык күңелендә, йөрәгендә фаҗига газап булып истә калган. Бүген без Татарстан Республикасы Кукмара районы Ядегәр авылында. Соня апа, менә безгә шалтыратыр өчен сезне нәрсә үтәрде? Сезгә шалтыратыр өчен миңа менә шушы сугыш елларында Суслонгердагы булган хәлләр, менә шулар йөрәктә калган яралар тынычлык бирмәде. Минем әтием башта Суслонгерда булды, Галимов Хасан, Галим улы. 1903 елны туган. Ondan әтиемнән соң абыем китте, яше дә тулмаган, 18 тулмаган. Менә абыем шушы
Суслың ерда көрген ғазапларын абыйымның ұнта тұрған түгіл. Абыйым менің Хасанов Әғләнжан, Хасанжан ұлы, Хасан ұлы. Менә абыйымның рәсімі. Олар менә шушында эшләгәннәр шундый итеп, кискен ағачларыгызны ташыгыз. Менә шуны җилкәгә салып, ике солдат, берсенең әйтик алда, берсе артта, теге яктагы булган бүрәнәне тагын күчерәләр. Шул кадәр интеккәннәр ачлыкка. Бер минем абыем гына түгел, Шурадан да монда берәү кайтты. Килеп алып киттеләр ул Шураныкын. Бу 43-нче елның 13-нче ноябрендә киткән абыем. Абыем инде 44-нче елның нидә булды? Җәендә ул фронтта булды. Димәк, ул сугышка китә алган. Китә алды ул. Ул сугыштан хатларны язды. 3 мәртәбә әни диде, 2 мәртәбә наступлениягә кирдем, исән чыктым. Ну 3-нчесендә чыгармын дип шандыра алмыйм әни. Безгә инде аның ние менә батырлар шәһәлак булды дип, моның извещениесе килде. Кара кәгазь абыем үлгәннән соң. Абыем 44-тә үлде. Ул Суслың ердан китеп, аннан кутылып, аннан сугышып, үзенең менә вазифасын үтәп, абыем шулай итеп китте. Сандугачлар килде, аккош кайтты. Син кайтмадың киткән җиреңнән, аккош китәр урман күлләреннән, син китмәссең минем күңелемнән. То есть разговор идет о том, что это, конечно, была не случайная уголовщина, а организованная. Только когда племянник личного друга Ворошилова прошел этот ад, и отец его добрался до самого Ворошилова, Ворошилов вынужден был приехать сюда в конце 43-го года. И вынужден был приговорить к трибуналу начальника лагеря, как кого-то там из исполнителей, не знаю, где их расстреляли, но во всяком случае эта судьба здешних солдат немножко облегчилась. К 44 году стали хотя бы кормить. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә минем кулымдагы китапта ул Әнәс Дәүләт улы Закировның китабы. Аның нәкъ менә бабасы әлеге җирләрдә үлеп калган. Нәкъ менә шушы китапта сез үзегезнең кадерләрегезнең исемнәрен таба аласыз. Монда бөтен ул вакыттагы Советлар Союзыннан югалган кешеләрнең исемнәре, фамилиялары. Алар нәкъ менә шушы җирдә ятып калганнар. Правда, вот некоторые из них, умершие здесь, похоронены в Казани. То есть удалось ему везти туда их, в Казань. Безгә якыннарын эзләп хәбәр салучылар байтак. Эш бара, алар истә. Арча муниципаль районы башлыгы исеменнән Суслонгер җирендә ятып калганнар рухына дуга кылып, корбан чалдыру мәҗлесе оештырылды. Без билгеле бу вакыйгадан читтә кала алмадык. Бу җирләргә беренче сәяхәттән үк хатлар, шалтыратулар булды. Әйе, баксаң, бик күпләрнең кадерләре әлеге җирдә дуга көтә. Инде бүгенге чарага килсәк, беренче тукталыш зиратта булды. Нәкъ менә шул мизгелдә нинди хисләр урап алганын без аңлатып та бетерә алмыйбыз. Монда һәркем үз кичерешләрен, ачышларын җиткерде. Сез килеп киткәннән соң, операторларына шушы телевидениедән минем уйларым, хисләрем көн сайын менә шушы Суслонгердә булды. Мин шундый дулкынландым, мин килдем нәрсә өчен? Менә шушында абыемның булган урманнарын, аның газап чиккән җирләрен үз күзләрем белән күреп кайтыйм дип. Онытылган кешеләрне дөньяга чыгаруыгыз өчен, бөтен дөньяга танытуыгыз өчен мин шуның хәтле рәхмәтле. Менә Ясин китапларын алып килеп дугалар укырга килдем. Я Рабби, Ходаем, әтиемә дуга булып ирештен. يا ربي بالله فهم عافلون لقد حق القول
Хәзер икенче тукталыш. Анда без шушы Суслонгер лагерында туган бала, бүген Суслонгерда гомер итүче Зиннәт Сәгыйдулла улы Әхмәдуллин белән аралаштык. Бала чагы шушында узган, хәрби хезмәтен дә биредә үткән. Зиннәт аганың үз хатирәләре. Үлгән офицерларны музыкой хоронили. А солдатларны брай только от тачанка шундай как гроб 3-4 мәйет салынган. И просто менә. Анда зиратта бит сыра бик югышы, прямо югышка ташлап, ком белән ниттеләр. Менә сез килеп дуга кылып шунда аларга әрвахлар инде алар барыбер менә шунда сез килгән, алар куанып жата. Бар бөтенесе Аллаһ Тәгалә мәгълүм. Татарстан районнарыннан 100-гә якын кеше җыелган иде. Безгә калса, бу сукмаклар суынырга тиеш түгел. Менә ни өчен Әлмәттикле Әлмәттән килергә булдыгыз? Кемнең исеме китерде сезне монда? Безнең бабайның абыйсы диек. Аллаһияров Абелкәрәм бабай. Монда вафат булды. 16 яшьтә. Аның семьясы да булмады, балалары да булмады. Ул монда югалды. Менә без алып килдек туган җиреннән туфрак монда. Туфракны салдык. Хәзер моннан да туфракны алып, үзебезнең якларга барып, төп йортлары булган урынына, Алла теләсә, туфракларны саларбыз. Өченче тукталыш күл буе. Иң беренче корбан чалып, әрвахлар рухына дуга кылдылар. Укыган Коръәннәребез, кылган дугаларыбыз, менә бүгенге чалынган корбаннарыбызның әҗерләре барып ирешсен дип, без инде шундый бер ният белән йөрибез. Һәм дә ул безнең йөрәгебезнең эчендә яна торган бер әйбердер асылда. Бүген узган юллар, ишеткән хатирәләр кабат эзләнүләргә этәрә. Бер караганда монда эзләргә дә кирәк түгел. Вот заслонка от печки-буржуйки. И, конечно же, связь была телефонная. Һәр кем үз тарихы тойгысы белән монда. Бер мизгелгә ике дөнья күпре хасил булгандай хис иттек дисәк ялгыш булмас. Ә бит алар безне күзәтәләр диде шул мизгелдә Сүрия Мингатина. Чыннан да, менә әлеге агачларда хасил булган күзләр безне күзәтәләр кебек тоелды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге көнгә кадәр эзләнү эшләре алып барыла. Менә күптән түгел тагын 9 кешенең фамилиясы билгеле булган. Минем янымда нәкъ менә Әхмәтҗан Фасахиевның оныгы. Ул 1942 елны юкка чыкты дип сентябрьдә китте. И декабрьдә юкка чыкты. Он в исполкоме работал, и у него бронь была. Он пошел добровольцем. Ему неудобно было перед женщинами, что вот он остался. И вот в сентябре ушел. Мама говорит, мы бежали за поездом, помню как. Они бельми еще хазер. Вот. Поэтому сюрприз булар. Бик зур рәхмәт, что монда килдек, күрдек. Прям авырта вот монда все. Шул жылда, вот менә бу жылдан как раз алар лагерьга киткәннәр. Менә шушы җирдә поссовета җирне алып, решили построить мечеть. Как дань памяти этим же солдатам. И как бы для жителей поселка Суслонгер вот такой мечеть. Безгә Тушындый Суслонгерда бер дә уйламаган җирдә Тушындый мәчет булу бик зур безгә. Ел сайын бу җирләргә килеп дуга җиткерү фараздыр. Алар бит көтә. Искиткеч гүзәл табигать кочагында торабыз. Тик матурлыгына соклану түгел, моңсулык катыш хис били күңелне. Монда күпме күз яше, үткәннәр хәтердә.